Бүген иртә белән уяндым да бар дөньяның иң матур шәшкәләрен генә бер кочак иттереп җыеп, газиз кешем, әнием янына йөгерергә ашкындым. Кочак шәшкәләр аяк астына җәйсәм дә, аңа карата игътибарым барыбер аз булырдыр дип уйлыйм. Сүзем иске кулатка бистәсендә гомер кичерүче, сөекле әнкәем, яраткан әбекәебез, хөрмәтле кодагыем, Узбекова Наилә Абдуллахат кызы турында бара. Дип башлаган бу язмасын кызыгыз Руфия, киявегез Рафаэль, оныкларыгыз Эльнара һәм Рената, кодагыегыз Гөлфия Расимовна. Бүген 18 июнь көнне, кояштай җылы, ләйсән яңгырда ягымлы кешебезгә 70 яшь тула. Аллаһ Тәгалә бу дөньяга адәм балаларын тудырганда, аларга үз язмышларын яза. Һәрбер кешенеке төрле-төрле. Ләкин иң яратканнарыма гына мин язмышның сынаулысын язармын дигән. Яраткан кылларымны сынармын дигән бит. Яши барган саен мин синең иң күркле кылы дип уйланып утырам әнием. Ятимлек күреп үскән бала булып, әбиебез кулында тәрбияләнгән кыз үз тормышын бер генә дә шит җирләр белән бәйләргә уйламый. Мәктәпне тәмамлап, ул бик иртә олыгаеп, сәүдә тармагында хезмәт куя башлый. Намуслы килеш хезмәт иткәнгә күрә, аны бүген дә районда онытмыйлар. Һөнәри бәйрәмнәре көнне котлап, рәхмәт хатлары белән бүләкләп киләләр. Газизәткәебез белән матур гаилә корып, тату ояда 2 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Күңел юанышы кызы, тормыш терәге улы, әти-әниемнең бөтен яшәү мәгънәсенә әверелдек. Бүген дә мин күз яшьләре аркылы ошбу матур парның яшәгәнен искә алам. Әти белән әни көн-төн дими безнең өчен ах кылып тормыш җыйдылар. Безгә җаннарын, вакытларын кызганмыйча матур тәрбиядә бирделәр. Язмыш әниебезне бала югалту белән дә, ярты җаны парын югалту белән дә сынады. Лаеклы ялда булуга карамастан, әниебез бүген дә тик тормый. Аның йорты тулы кош-корт, өй бакчалары гүзәл шәшкә гөлләрдә. Яшелчә, җиләк-җимеш, булар барысы да әнинең ихлас күңел биреп үстергән эшләре. Аңа кайчан килеп кермә, һәр вакыт тәмле аш исләре. Бүгенге көндә ялгызы яшәсә дә, ул ялгызлык сагышы белән саргайган кешеләрдән түгел. Аның өендә һәр вакыт күп санлы дус туганнары, күрше-күлән, кодагыйлары кунакта. Ягымлы, ачык йөзле, кунакчыл кешебез оныкларын янәшәсеннән бер генә дә җибәрмичә матур картлык кичерә. Быелгысы елны инде ул оныкчасын күрү бәхетенә дә иреште. Әниебез Аллага шөкер үз тырышлыгы белән туры дин юлыннан атлап, Коръән Кәримне укырга өйрәнеп, 5 вакыт намазын калдырмаска тырышып, уразаларын тотып, садакаларын биреп, 2 дөнья турында да уйланып яшәүче күрекле Раббым кылы. Кайсы ягын гына алмыйк, ул һәммәбез өчен дә бар яклапта үрнәк булып тора. Газизыбыз, әле ярый син бар янәшәбездә. Син тормышыбыз бизәге, акыл сандыгыбыз, олы киңәшчебез, авыр вакытта юатучыбыз, шатлыкларда аларны арттырып, бергә куана торган якыныбыз безнең. Сине без генә түгел, районыбыз халкы да тик яратып, хөрмәт итеп кенә телгә алалар. Сөеклебез, инде сиңа да 70 яшь тулды. Бу күп һәм олы саннар дип уйланып утырма. Бу әле күп түгел. Бик матур көзлек чырыңа кереп, хәзер бала оныкларыңның рәхәтен, рәхмәтен күреп яшәр чагың җитте. Без сиңа барыбыз да бик рәхмәтле булып, түбән генә башыбызны иябез. Әле алда юбилейлар күп каршыларлык саулыгың булсын. Иманың нык, акылың аек, йөзеңнән елмаю һич тә китмәсен иде. Без барыбыз да бүген кулларыңнан үбеп, иңнәреңнән кочып, мең рәхмәт укыйбыз. 70 тулды. Күзләреңә карап моңсулыгын әнкәй укыймын. Әллә инде бик тиз картайдым дип уфтанасың, шуңа уйлыймын. Уза гомер, аккан сулар сыман, тик син һаман шулай яшь килеш. Әниләр бит бер дә картаймыйлар, гел яшиләр диләр яшь килеш. Сөеклебез, елмай барчабызга, күңелләрдә дәртләр артсыннар. Булган барча борчу кайгыларың тәгәрәплә артта калсыннар. Хөрмәтле Наилә Абдуллахатовна, юбилей тантанагыз мубарак булсын. Бала оныкларыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Рәхмәтләр
dilerim şiksiz Sina minim Eniyim seni minim Tiragim İsenligin bolasın Bağrım minim Sağlık minnen sina bülagim Rahmet sina eniyim Rahmet diyen Meni saklap yoqlab üsterdin Qirov tishirmading Sindirtmading Nuqishli bo'ldi kun ko'rding Rahmatlarim cheksiz Senga menim Anim seni menim tiragim Esenliging bo'lsin Bag'rim menim Sog'liq mendan senga bo'lagim Kunda yilmayuli qarash bilan Bo'laklading erta kishilarim Iymon nuri qudrat zo'r kuch berding Shuni oshsin deb tilagim Rahmatlarim cheksiz Senga menim Anim seni menim tiragim Esenliging bo'lsin Bag'rim menim Sog'liq mendan senga bo'lagim Bergan kengashlaring ko'ngilima Jili o'rin topib o'rin ashar Qilgan duolaring oq nur bo'lib Yuragimga kelib tutashar Rahmatlarim cheksiz Senga menim Anim seni menim tiragim Esenliging bo'lsin Bag'rim menim Sog'liq mendan senga bo'lagim Esenliging bo'lsin Bag'rim menim Sog'liq mendan senga